Уважаемые гости, в нашем городе существует Нижегородская исламская мактаба Ихсан. Там учатся и дети, и взрослые. Ежегодно мактаб открывает свои двери всем желающим. И сегодня учащиеся мактаба приготовили для нас с вами свои выступления. Итак, встречаем учащуюся Нижегородской исламской воскресной школы Мактаб Ихсан Мифтихидинову Найлю Апо, менеджер Берче Худай Дуа. И Худае музем Берче мина. И Худае Үзің әрәт мина. Иқыдайым, үзің әрәт мин. Иқыдайым, үзің әрәт мине. Чен түңірден дюа. Буйсындырып гурур йөрәгемне, синең алда ихлас булырга. Буйсындырып гурур йөрәгемне, синең алда ихлас булырга. Ирәт мине синең белән генә. Бәхетле һәм көчле булырга, шатлыклар һәм кайгылар килсә дә, тик синең артыңнан барырга. Шатлыклар һәм кайгылар килсә дә, тик синең артынан барырга. Ирәт мине тирән сөю белән, яратырга якыннарымны. Сафландырыр минем йөрәгемне, изге дуа. Сафландырыр минем йөрәгемне, изге дуа, изге намазлык. И Ходаем, үзең ярлыка, и Ходаем, үзең ташлама.